milletni, dinimizni sport bilan beylep birge alıp barıga, yaşlarını şında tartırga ımtılgan bir jigitimiz idi. Big yaxşı, отзывчивый bütün yaktan. Авылда кем белән генә аралашсаң да арена турында әнә шулай җылы истәлекләр белән уртаклашты. Ходай аңа кешеләрне ярату хисендә, оештыру сәләтендә бер дә кызганмаган. Яшьләрне спортка тарта иденде. Ул безне яшь вакытта идән бөтенебезне кыскырып команда зыйып җөриденде. Адягызалы командага кеше җитмәй бит безнең ди. Хәзер менә уже үсеп җиткәс ул намазга да басты. Безне пятница сайын һаман адягыз җигетләр җомага дип безне җомага алып бара иде. Вакыт тән ярасын төзәтсә дә, йөрәк ярасын һич кенә дә савыктырмый. Айрыша ана йөрәген. Ринатның әнисе элек фотоальбомны елга бер тапкыр алып карасам, хәзер көнгә берничә тапкыр кулга алам ди. Карарга бик авыр миңа. Безнең белән яшиде, ике кызы үсеп килә иде. Менә шулай безнең тәкъдиргә менә шулай язды. Балачак искә төшә. Булай вакытта да альбомны алмасам да менә аның ул минем белән яши. Ринат гаиләдә беренче бала булып дөньяга килә. Исемне аңа әтисе таба. Ул 1988 елны туды. Октябрь айында, 20 октябрьдә. Шул елны как раз Ринат Ибрагимович Дасаевка лучший вратарь мира бирделәр. Вот шунарда мин үзем спорт белән связан, спорт белән эшләгәнгә шул исемне сайлап алдым, Ринат исемен сайлап алдым. Ринатның әтисе Фидаил институт тәмамлаганнан соң авыл мәктәбендә физкультура укыта. Шуңа күрә гаиләдә спорт һәр чак беренче урында була. Бүген Казанда яшәүче кеше кызлары Ләйсән дә спорт мастерына кандидат. Гомумән Ләйсән дә Ринат та мәктәптә укытучы әти-әниләренә беркайчан кызыллык китермиләр. Ул мәктәптә укыганда да бик каты яхшы укый иде. Шулай ук мәктәптә укыганда спорт ярышларында мыни соревнованиялар баскетбол буенчамы, волейбол буенчамы уйнап, аның командалары именно ул булганда гына командада шул Урмай мәктәбендә укыды. Аларның шул класс, шул группалар мәктәп район ярышларында урыннар яшылай урыннар алып китә иде. Ринат Фидайловның эшләрен чынга ашырды. Спорт белән шөгыльләнү буенча. Аннан соң әнәсенең дин юлын дәвам итте Әлмира апаның. Үзенең шундый кыска гомерендә дә ул шундый эшләр эшләп калдырды. Аллага шөкер, соңгы елларда спорт сөючеләр өчен зур мөмкинлекләр ачылды. Хәзер кичкенә генә район үзәкләрендә дә йөзү бассейннары, буз сарайлары һәм спорт комплекслары эшләп тора. Сабый чагыннан ук спорт белән шөгыльләнергә яраткан Ринат моннан 10 ел элек район үзәгендә Гөбенә дигән спорт комплексы ачылгач сөенеп бетә алмый. Ул һәр көнне дуслары һәм урамдаш малайлары белән әлеге спорт комплексына килеп спорт белән шөгыльләнә башлый һәм волейбол командасы оештырып ярышларда катнашырга әзерләнергә йөри. Әйе, алар үзләренең волейбол командасы белән кайларда гына ярышларда катнашмыйлар һәм җиңү яулыйлар. Сабый чакта алган чыныгу үз нәтиҗәләрен бирә шул. Үзем мәктәптә эшләгән вакытта ул кичерәк эт яшеннән ул кирәйде минем белән мәктәпкә. Анарда туп ләгәйде, тупка ләгәп җыгылып торып үзе вот шулай спортка кереп китте ул. Әкетен генә. Анарсын үзе зур классларда вакытында, кичерәк бер вакытында 5нче классларга мин аны сборная школадан алып, республикага кадәр җитте кичерәк школ командалар белән йөрдек, командалар белән. Урмай авыл җирлегенең волейбол командасының капитаны иде. Аның җитәкчелегендә аның командасы күп ярышларда катнашты һәм призовой урыннар алды. Ринат истәлегенә уздырылучы бүгенге турнирда республиканың 10дән артык командасы катнашты. Аны ачу тантанасында республиканың дәүләт советы депутаты Петр Краснов чыгыш ясап, әлеге турнирны Чуашстандагы спорт чаралар планына кертеп, аны ел сайын уздыру тәкъдимен әйтте. Турнир стал традиционным, регулярным, ежегодным. Я уверен уже, что таковым он будет. Ринат Рахимҗанов истәлегенә узучы беренче республика турнирында Чабаксардан Спартак Исакова командасына тиңнәр табылмады. Оештыручылар әлеге турнирга киләчәктә Идел буе төбәкләреннән дә командаларын чакырырга килештеләр. Чуашстанның Комсомол районыннан Рамис Сафин, Татарлар.